рәхмәт барыгызга да. Менә монда докладта бердәмлек турында сүз булды. Без юбилейбызны үткәрдек, 25 еллык. Туган телдә катнашты. Туган тел оештыручыларның берсе иде. Без 90-нчы елны, 89-нчы елны йорткачта беренче сүз газета кирәк дип, бердәмлек, аны бергәләшеп бердәмлек дип атадык. Менә шулай иттереп бердәмлек 25 ел яшәп, гөрләтеп, шаулатып, үзенең юбилейын үткәрде. Өлкә хөкүмәте, шәһәр хөкүмәте, башка оешмалар катнашып, безнең әле бер җирдә дә Россиядә штаттан тыш хәбәрчеләрне шул хәтле зорлаулары ул бердәмлектә генә Россия масштабында шулай булды. Без шул акча юклыктан, без үзебез чыга алмыйча, безнең шул штаттан тыш хәбәрчеләребезгә таянып, без газетаны шушы яхшы дип әйтәм, мин аны ялмыйча әйтәм. Безнең газета Россия күләмендә яхшы газеталар арасында тора.